Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 13 август чәршәмбе көн. Сез турыдан-туры эфирдә Türkiye авазы радиосының татар телендәге тапшырыгын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 килогерц сышланнан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьнәре белән 3 тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey is радио каналыннан тапшылы. Тапшылыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ноғайша нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Израиль Газада фәлестинләрне үтерергә дәвам итә. Медицина чыганакларына күрә, тишәмбе көнне Газа күләмендә Израиль һөҗүмнәрендә ким дигәндә 59 фәлестинне һәлак булган, күп санда кеше дә яраланган. Израильнең Камалыш астындагы төбәктә геноциды дәвам иткәндә һөҗүмнәр Дейр-эль-Билахны, Газа шәһәренең Газаны үзәген һәм Хан Юнусны нишан итеп алды. Нетаньяху Бөек Израиль планы өчен тарихи һәм рухи миссияны үз өстенә алырга вәгъдә итте. Израиль баш министры Беньямин Нетаньяху Фәлестин дәүләте өчен аерылып куелган җирләрне һәм потенциал буларак Үрдүн, Йордания һәм Мисырның кайбер өлешләрендә үз өченә алган гүя Бөек Израиль визионы белән бәйләнешле тарихи һәм рухи миссияны үз өстенә алуын әйтте. Ай 24 News каналына биргән әңгәмәсендә хөкүмәтенең Газаның калган өлешләрендәге яулап алуын киңәйтергә әзерләнүен, бу чорда максатын бугыннар дәвамында дәвам итәчәк максат буларак бәяләде. Трамп Путин учашу алдыннан Зеленский һәм Авропа лидерлары белән визуаль сөйләшүләрдә катнашачак. Ак йорттан рәсми бер зат Анадолу агентлыгына белдергәнчә, АКШ илбашы Дональд Трамп Украина дәүләт башлыгы Владимир Зеленский һәм беренче Авропа лидеры белән визуаль җыелышта катнашачак. Рәсми зат Трампның катнашуын Германия канцлеры Фридрих Мерцның АКШ илбашы Зеленский һәм башка Авропа рәсми затларын чакыруын белдергәннән бер көннән соң раслады. Бу Трампның Русия илбашы Владимир Путин белән Аляскада очрашуына бары тик 2 көн кала булды. Пакистан Һиндстанны Индус сулары килешүен бозу омтылышларына каршы кисәтте. Пакистан баш министры Шахбаз Шариф Һиндстанны Индус сулары килешүен бозып, илгә су агымын тоткарлаучы теләсә кайсы бер адым мәсьәләсендә кисәтте. Шариф бу белдерүне Гаагадагы даими арбитраж мәхкәмәсенең Һиндстанга 1960 ел килешүе кысаларында Пакистанның шекләүсез куллану өчен Көнбатыш елгаларының агымына рөхсәт бирүен буйрган карарыннан соң ясады. Һиндстан Шәрифнең белдерүенә әлегә җавап бирмәде. X Газа геноциды турындагы аңлатмалар аркасында чат-ботын ясалма фәһим әңгәмә роботын вакытлыча туңдырды. X социаль медиа платформасы дүшәмбе көнне Израильнең Газадагы гамәлләре турында аңлатма ясауыннан соң Grok чат-ботын ясалма фәһим әңгәмә роботын кыска вакытка туктатып торды. Grok БМО халыкара мәхкәмәсе, БМО белгечләре, халыкара ярлыклау оешмасы һәм BT сәламның нәтиҗәләрен китереп, Израиль һәм АКШның геноцид кылуын белдергәннән соң чат-ботны туңдыру карарына киленде һәм соңыннан X-ның нәфрәт сүзләрен әйтү кагыйдәләре кысаларында автоматлаштырылган ишаратны гаепләүен әйтте. Фәкать яңадан активлаштырылганнан соң Grokның Газада геноцид бармы юкмы дигән сорауга җавабы үзгәрде һәм әңгәмә роботы моннан ары исбатланган геноцид булуын расламый. Türkiye
Birinchi yartıyıllıkta 6 milyard 300 milyon dollar turudan turu şitil investitsiyalarını celep etti. Halkara investorlar cemiyetine göre 2022 yıldan beri Türkiye'deki turudan turu şitil kapitalının kölemi 281 milyar dollardan arttı. Halkara investorlar cemiyetinin sişenme günü yasagan bildirine göre Türkiye birinci yartıyıllıkta 6 milyard 300 milyon dollarlık turudan turu şitil kapitalını celep etti. Cemiyet bostırgan matbuat bildirgisinde ğinvar-iyun aylarında ildeki turudan turu şetil kapitalla köleminin bir yıllık bazıda 27%'ka artığı жеткирилdi. Baritik iyun ayındağına da turudan turu şetil kapitali miktarı 1 milyard 600 milyon dollarga жеткен bolsa, 2022 yıldan birli barlığı 281 milyar dollardan köbrek buldu. Toplam 6 milyard 300 milyon dollar köleminde kırtılgan turudan turu şetil kapitalının 3 milyard 900 milyon dollar ölüşü kapital solu sermayesi, investitsiya kapitali bolaraktır keldi. Muhtaram tanışasız, Türkiye Ovası dokunlarında sınғы haberler tınadığız. Бары тик 25 ел эчендә дөньяда һәр ике өлкән кешедән берсе симерү белән авырый ала. Бу исә әлеге сәламәтлек проблемасы белән якында мин яки син дә очраша аласың дигән сүз. Яңа тикшерү шуны кисәтә. Әгәр җитди үзгәрешләр кертелмәсә, 2050 елга кадәр дөньяда барлык өлкән кешеләрнең якынча 60% гәүдә авырлыгы артык яки семиз булачак. Бу хәл бигрәк тә Төньяк Африка, Якын Көнчыгыш, Латин Америкасы һәм Кариб утраулары өчен борчу тудыра. Чөнки мәгълүматлар бу төбәкләрдә семиз яшьләрнең 3тән 1 яшәячәген күрсәтә. Ләкин бу айрым бер төбәккә генә кагылышлы проблема түгел. Тикшерү күрсәткәнчә, әгәр хәзер үк чаралар күрелмәсә, дөнья күләмендә сәламәтлек саклау системалары зур авырлыклар кичерәчәк. Бүгенге тапшыруыбызны беренче тапкыр 2025 елның 4 мартында ТРТ Африка сайтында басылган Төньяк Африкада симерү кризисы якынлаша, яңа тикшерү кисәтә дигән мәкаләгә нигезләнеп әзерләдек. Симерү гәүдә авырлыгының кеше сәламәтлегенә тискәре ягынты ясый ала торган дәрәҗәдә май катлыбы исәбенә зураюы ул. Күп вакытта гәүдә авырлыгы индексы аша бәяләнә. Бу күрсәткеч буй һәм авырлыкка нигезләнә. Гәүдә авырлыгы индексы 30 һәм аннан югарырак булса, кеше семиз дип санала. Симерү йөрәк авырулары, диабет һәм кайбер яманшыш авыруларын да кертеп, җитди сәламәтлек проблемалары куркынычын арттыра. Нәселдәнлек, туклану рәвеше, физик активлык һәм экологик факторлар булар барысы да симерүгә сәбәп була ала. Симерүгә каршы көрәш исә гадәттә көндәлек тормышыбызга дөрес туклану, күбрәк хәрәкәт итү кебек үзгәрешләр кертүне таләп итә. Дөнья күләмендә симерү күләме кискен арта. 2021 елда 2 миллиард 600 миллионнан артык кешенең авырлыгы нормадан артык яки семиз иде. Бу исә 1990 ел белән чагыштырганда 180%ка артык дигән сүз. Бу саннар 2021 глобаль авыру йөге тикшерү исемле хисаптан алынган. Ул 2025 елның мартында The Lancet медицина журналында дөнья күрә. Тикшерү Bill and Melinda Gates фонды тарафыннан финанслана һәм ул дөнья күләмендә меңләгән галимне бергә очраштыра. Ул дөньяның иң ашыгыч сәламәтлек проблемаларының кайберләрен чишү өчен зур күләмле хезмәттәшлек тырышлыгы. Алар симерүне гасырның иң зур сәламәтлек проблемаларыннан берсе дип атый. 204 илнең мәгълүматлары каралган тикшерү нәтиҗәләре күрсәткәнчә, дөньядагы өлкән семиз кешеләрнең яртысыннан күбрәге бары тик 8 илдә яши. Алар Мисыр, Кытай, Һиндстан, Америка Кушма Штатлары, Бразилия, Русия, Мексика һәм Индонезия. Симерү диюгә күбесенчә АКШ күз алдына килә, ләкин хәзер иң күп семиз кеше Кытайда яши. Кытайда 402 миллион өлкән кешенең авырлыгы артык яки алар семиз. Бу АКШның гомуми халык саныннан да күбрәк. Төньяк Африка һәм Якын Көнчыгышта да хәл начарая. 1990 елдан бирле ир-атлар арасында симерү 3 тапкыр, хатын-кызлар арасында исә 2 тапкыр арткан. Бу саннар семизлек проблемасының зур тизлек белән таралуын күрсәтә.
Шундай сорау туарга мөмкин. Вазгыять тагын да начарая аламы? Кызганыч, әйе, фаразларга караганда 2050 елга кадәр 3 миллиард 800 миллион өлкән кешенең авырлыгы нормадан артык яки алар симез булырга мөмкин. Бу дөньядагы өлкән кешеләрнең яртысыннан күбрәге дигән сүз. Бу хәл бигрәк тә фәкыйрь илләрдә сәламәтлек саклау системасына зур авырлык тудырачак. Мәсәлән, тропик Африкада авырлыгы артык яки симез кешеләрнең саны 2050 елга кадәр 255%-ка артыр дип көтелә. Нигериядә генә дә 141 миллион шундый кеше булырга мөмкин. Иң борчуга салганы шул, симерү балалар арасында да арта. Дөнья күләмендә симез балалар һәм яшүсмерләр саны 2050 елга кадәр 2 мәртәбә артыр дип көтелә. Бу киләсе буын тагын да иртәрәк яшьтә симерүгә бәйле сәламәтлек проблемалары белән очрашачак дигән сүз. Ни өчен шулай була? Күп кеше моны начар туклану һәм аз хәрәкәт белән аңлата, ләкин белгечләр моның күп кырлы факторларга бәйле икәнен әйтә. It's so complex. There are different factors. Мисс Генерал Брейхем табибы Фатима Коде Стэнфорд симерүне күп төрле факторларга бәйле катлаулы вазгыять дип аңлата. Алар арасында дөрес һәм баланслы тукланмау, картаю, генетик һәм эпигенетик үзгәрешләр, тәмәке тартуны ташлау, җитәрлек йокламау, ишек сәламәтлеге проблемалары, физик киртәләр, әти-әнинең хәрәкәтсез тормыш рәвеше һәм симез булу кебек сәбәпләр бар. Ул бу авыруның бер генә түгел, берничә сәбәбе бар дип ассызыклый. Яхшы хәбәр шул, бу авыруны кисәтергә була. Халык сәламәтлеге сәясәтләре, мәгариф кампанияләре, файдалы ризыкларга ирешә алу һәм физик активлыкны пропагандалау – булар барысы да симерүгә каршы көрәш алымнары. Ләкин Lancet тикшеренүе бер генә илдә симерү яки артык авырлык артышын туктата алмый дип кисәтә. Шуңа күрә көрәш кысаларында илләргә тизрәк һәм күбрәк эшләргә кирәк. Тикшеренүчеләр дөрес туклануга, физик активлыкны пропагандалауга басым ясый. Хөкүмәтләр бигрәк тә балаларга карата junk food, ягъни югары калорияле, шикәрле, майлы, зарарлы ризыклар рекламаларын чикләргә, ризык этикетларында ачык мәгълүмат бирүне якларга тиеш. Сәламәтлек саклау системалары бары тик дару бирү, дәвалау белән генә чикләнеп калмаска, тормыш рәвешен үзгәртү өчен башта ук ярдәм күрсәтергә тиеш. Иң мөһиме, симерүгә каршы көрәш кешеләрнең уңайлык, комфорт турында түгел, сәламәтлек турында уйлый торган мәдәни үзгәрешен таләп итә. Симерү игътибар һәм чаралар күрү кирәктергән глобаль сәламәтлек кризисы. Соннар арткан сайын, киләчәк буыннар өчен сәламәт киләчәк булдыру өчен без бергә эшләргә тиеш. Бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Бу тапшыру TRT World мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Ногайча нәсихәтләр. Hürmetli tınlavçılarımız, bu yuma hem şükür baresinde haberlasamız. Şükürdün hakikati baresinde bir alimdin, aytkanlarının davamı navmaneler bolgan. Ötken yuma nimetlerge eğer şükür etilse, şükürlerge salıngan en yaxşı tətli demdi, em ullu neşe zavqtı, şükür etken erkim bolsa, tətiyegini aytkan edik. Em so zavqvan təttin tağı, kudaydın sosu kulga, rahmet minen karavışı bolganını aytkan edik.
Nimetke şükür etken alal kalpli bir adem, sonsuz yomart kudaydın, yaxşı, iyigi karavını, özü üstüne tartiyagına, yüreğinden inanganga, ullu, bek, keng, zavk tabar. Sosu oylav ol müminge, taga dünyadayken de, yannettin daim zavkını, yennetke kirmeyi berer. Ene so rızık şükürmen ne derece bağlı em bay em keng bir kazna bolgan halde eğer şükür etmey berse insan neşe yaman derecemen tömönlörge oyga düşer. Başka bir hakikat tilimizge salıngan tet alma duygusu Cenab-ı Hakk'ın hesabına yani manevi şükür kulluğu gayesman rızıkka karagan bolsa so tildeki yakşı duygu Hakk'ın sonsuz rahmetinin sanavsız ashanasına şükür etüşü bir tergevşi, hamd etüşü, köp sıylı bir közetüşü hükmünde büyük makamlarga ozgan. Eğer nefiske karasa, soga rızıktı bergen kudaydı eş oylamay yalgız tatimge yönöyse, sotildeki tat duygusu neşe büyük makamından tömönler götüse verip, kursak fabrikasının yasakşı bir bekşisi, tağı mide kotanının salpı esikşisi bolgan. Kaydey bolsa rızıktın bir hizmetçisi sosu til, eğer şükür etmese, tömönlörgö tüskönlöy, aynı sonday rızıktın asıl hakikat beti, en baska hizmetçiler, ullu büyük makamlardan oy betlerge tüserler. Kainatı yaratkan Allah'tın hikmetine teris, em ası alge barabarşa kirerler. Endi şükür etüydü kaytıp biliyek desek, bizim şükür etkenimiz kaydan belli bolyak dep esimizge gelse, so şükürdün ölçümü kanaat, iktisat bolgan. Tağı razılık kasında Rab'dan memnunluk bolgan. Aliyagımız ne bolsa, eğer tap gerek bolsa, sosu vakit alarsak, ol garıcav iktisat bolgan. Şükürsüzlük ölçemi hırs körsetü israp bolgan. Tağı savlay nimetlerge eş örmet etbey turup aram alal demeden rast gelgendi yutuğu bolgan. İye hırs şükürsüzlük bolganı kasında hem mahrumluktun sebebi hem salpılıkka sebep bolgan.
Ota yamagat hayatının iyisi mübarek kumurska sankim hırsı sebebimen ayak aslında ezilgen. Nege dese kanaat etbey senede birkaç tane bidey soga yetiye gekende kolundan kelse sosu nunnagan da ne yigan. Sanki mübarek balşıbın kanaatı sebebimen baslar üstünde uşup sosu yaxşı tətli baldı insanlarga Rab emrimen ikram edip yedirgen. Gene başka bir hakikat, zatı ulular ulusu mukaddes Allah'ımızın özünü bizge tanıtkan en ulu atı bolgan Allah atının hemen ardından kelgen namı em sıfatı Rahman atı rızkımızga karagan. Rızıkka şükür bolsa ol vakit Rahman Rab'dın feyizlerine ozulgan. Em Rahman atının en aşık bir manesi rızık berişi bolup Rezzak manesine kelgen. Sonu başka bir hakikat, şükür türlü türlü bolgan. So şükürlerdün en kengi em bari şükürlerdü özü üstünde yinagan, en keng tögörögümen şükürlerdü işine algan, biyik, keng, ullu şükür, bes parız, namaz bolgan. Kalgan başka manelerdi, keliyek yuma nasip bolsa, ayttırsın bizge Kuday. Sağlık bankanınız. Nogayça nasihatler. Мақтарам таңышар, Түркия Овазы радиосыдан татар түріндегі тауышылары шушының білән ақырына якынлашты. Біздің программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1-дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.